Hörmetli укытучылар, ихлас күңелемнән сезнең укытучылар көне белән тәбрик итәм. Безнең һәрберебезнең тормышында эз калдырган укытучылары бар. Һәм бу көнне без кыюсыз беренче сыйныф укучысына өлгергән шәхес, гражданин үз иленең патриотын тәрбияләүгә зур өлеш кертүче яраткан остазларыбызны искә алабыз һәм әлеге кешеләрнең үз язмышыбыздагы ролен тагын бер кат бәялибез. Безнең район укытучылары белән данлыклы. Бүген Нурлатның 34 белем бирү учреждениесендә 674 педагог эшли. Шуларның 90-га якыны югары квалификацион категориягә ия. Нурлатның 6 меңләп укучысына ныклы белем бирү, аларны заман рухында тәрбияләү, район педагогларының киләчәккә планнарын хуплыйбыз без. Үсеп килүче яшьләргә буыннан буынга җыелып килгән уңай тәҗрибәне сеңдерү, чын кешеләр итеп тәрбияләү өчен бар көчегезне куясыз. Сезнең һәр кайсыгыз мәктәп сыйныфларында районыбыз, республика киләчәге өчен җавап бирүче кешеләр утыруын аңлый. Шуңа да илнең киләчәге сезнең кулларда диясе килә. Хөрмәтле укытучылар, педагогия хезмәте ветераннары, чын күңелемнән сезне һөнәри бәйрәмегез белән тәбрик итәм. Барлык планнарыгыз һәм идеяләрегез тормышка ашсын. Талантлы һәм рәхмәтле укучылар, кайгыртучан ата-аналар, ныклы сәламәтлек, иминлек телим үзегезгә.